Илеш районы Югары Ерке авылында туып үскән. Хәзерге вакытта күрше Дүртөйле шәһәрендә игелекле гомер кичерүче, кадерле кызым, апабыз Луиза Әдип кызы Гаскарованы ихлас күңелдән алтын юбилей белән котлыйбыз. Бетмәс төкәнмәс энергия, җан тынычлыгы, тән тазалыгы, гаилә иминлеге йортларына муллык телибез. Без сине эшсөяр, игътибарлы, улы йөрәкле, туган җанлы, тырыш булганың өчен яратабыз, хөрмәт итәбез. Шушы күркәм сыйфатларның барысында әниеңә, туганнарыңа, балаларыңа, тормыш иптәшеңә өләшеп, алар өчен янып, барысында хәстәрләп, кайгыларны уртаклашып, шатлыкларны бүлешеп яши белгәнең өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Безнең кадерлебез табигатьнең иң матур, иң саф, алтынга төренгән мизгелендә Фәния һәм Әдип Гаскаровлар гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Бәләкәйдән үк этеремек, максатчан, тырыш кыз булып үсә. Укуын тамамлагач, Дүртөйле шәһәренә эшкә урнаша. Яшьлегендә үзе кебек бар яктан да уңган, булган Фәрит Даутов белән гаилә корып, бүгенге көнгә кадәр бер-берсенә терәк, таяныч булып, матур гомер кичерәләр. Ике балага, Диана һәм Шамилга гомер биреп, икесен дә яхшы итеп тәрбияләп үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә икесе дә үз гаиләләре белән Уфа шәһәрендә яшиләр. Барыбызны да сөендереп, оныклары Давид үсеп килә. Сөекле кызым, апабыз, синең уңганлыгыңа карап сыкланабыз. Хатын кызларга хас булган сыйфатларның барысы да бар синдә. Һәр вакытта да өең ялт итеп тора. Бар җирдә дә тәртип, чисталык, пөхтәлек. Пешергән аш-суларың, камыр ризыкларың һәр чак телеңне йотарлык була. Алда гомер юлың үзең яраткан, хөрмәт иткән кешеләр арасында үтсен. Эшләрең бәрәкәтле, уң булсын. Дусларыңа кирәк, туганнарыңа терәк булып, яшә дә яшә әле. Сиңа кырыштай ныклы сәламәтлек, бәхет шатлыкка тулган озын гомер, уңышлар телибез. Якты өметләрең тормышка ашсын. Кияүбез, җизнәбез Фәрит белән тигез булып, балаларыгызның кадер хөрмәтендә матур итеп яшәргә язсын. Безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар бер качанда өзелмәсен. Якты дөньяларга сөйнеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек, саулык белән шулай киләчәктә дә бергә озын-озак еллар гомер итәргә язсын. Туган көнең белән котлыйк әле, бүләк итеп алсу гөлләрне. Телик әле сиңа якын итеп киләчәктә матур көннәрне. Еллар арты, еллар өстәлсә дә, һаман күңелеңне яшәртсен. Нурлар сибеп алтын көз кебек, гел шат итеп кенә яшәтсен. Гел елмаеп, көлеп яшә әле. Бер качанда кайгы килмәсен. Йөзеңдәге кояш нуры һәр чак балкып торсын, һич тә сүнмәсен. Иң изге теләкләр белән сине яратып, әниең Фәния, туганың Эльвир Гөлназ һәм балалары Эльдар, Илнар. Хөрмәтле Луиза Әдип кызы, алтын күзләр алып килгән матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Алда әле тагында тормыш шатлыклары, көтелмәгән бәхетләре сезне көтсен. Һәм ул куанычлы мизгелләрне гаиләгез, барлык якын кешеләрегез белән бергә каршы алырга насыйп булсын. Бар җимештә татлы түгел, булса да чәчәге ак. Татлы дип алланулардан ерак бул балам булсак. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшеләре. Оннат
безләргә мөһим түгел шибәрлек, табылсын ярың яныңда, тугры гомер үтәрлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма балам кыйында әниең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Дуслар булса, чын дус булсын, туганнар йөрешерлек. Татлысын да, ачысын да бергәләп бүлешерлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма балам кыйында әниең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Язмыш бирә татлысында, ачысында юлыңда. Акылын тутарга акыл, булсын һәр чак уеңда. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма балам кыйында әниең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур